Сәлам достым. Күп кенә кеше үзенең әлегенә кызыклы фотография яисә видео ясаганын сизми дә кала. Юмор юктан килеп чыга. Без социаль челтәрләрдән нәкъ менә артистларның шушы фото-видеоларын эзләп табып, сиңа җиткерәбез. Зур Баянның 4нче чыгарылышы. Киттек. Алтынчы урында Рәзил Камалов. Күп кенә егетләр Рәзилнең тормышыннан көнләшеп авыр сулап куйгандыр. Күренеп тора, хөрмәтле дуслар, Рәзил әлеге гаиләдә көтеп алынган ир. Шуның өчен кызлар аны хөрмәтләп урындыкка утыртканнар һәм янына җыелганнар. Алар Рәзилдән нидер көтәдер кебек. Рәзил аларга артык игътибар итми, үзенең көләч, елмаюлы йөзе белән алга карап кемнеңдер килгәнен көтеп тора. Кемне көткәнлеген чираттагы фотографиядан күрергә була. Әлбәттә, бу бит Рәзилнең чөчесе Зөлфия апа, менә ул. 5нче урында Филүс Кахиров. Филүс Кахиров Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауил Гайнетдин белән очраша. Рауил Гайнетдин аңа үз чиратында сәгать бүләк итә. Сәгатьне кабул итеп алганнан соң, алар матур итеп бергәләп фотографияга төшәләр. Игътибар итегез, хөрмәтле дуслар, алар икесе ике якка караган. Бу аларны ике фотограф төшерә дигән сүзме? Әлбәттә юк. Бүләкләр бүләк белән, ләкин карашлар төрле булырга тиеш. 4нче урында Марсель Вагизов. Марсель Вагизов Instagramга менә мондый фотография урнаштырган һәм аның астына татар эстрадасында яңа квартет каршы алыгыз. Әлегә исеме юк, тәкъдимнәр көтеп калабыз дип язып куйган. Төрле тәкъдимнәр булды. Без дә үзебезнең иҗат коллективы белән әлеге квартетка исем бирергә тырышып карадык. Безнең инде белгәнегезчә, Артур белән Марат алар элекеге Казан егетләре составыннан. Хәзер инде әлеге егетләрне егетләр дип әйтеп булмый. Димәк, әлеге состав, әлеге квартетны атарга мөмкин Казан мужиклары дип. Һәм шулай ук костюм төсләреннән чыгып та аларга исем бирергә мөмкин. Безнең инде Марат белән Артур киенгәннәр кара костюмнардан, димәк, алар безнең кара егетләр, инде безнең Филүс белән Марсель. Так, болай булмый, киттек алга таба. 3нче урында тамада номер 1. Ул үзен нәкъ менә шулай дип атай, Айдар Садыйков. Айдар яңа ел корпоративларын ачып җибәрергә тулысынча әзер. Һәм шул хөрмәттән ул урнаштырган менә шушындый фотография. Игътибар итегез, хөрмәтле дуслар, әлеге фотографияда күрергә мөмкин Кыш бабайны. Игътибар, Кыш бабай безнең таяк тотканы, кар кызы һәм Айдар Садыйков үзенең гадәти позициясында елмаеп матур итеп басып тора. Игътибар итәбез Кыш бабайның йөзенә. Ни өчен мондый йөз? Бик гади. Айдар Садыйков алып барган корпоративларда күп кешенең йөзе ак, бурыны кызыл була. 2нче урында Рояз Фасыйхов. Рояз Фасыйховка әле күптән түгел Татарстанның ат казанган җырчысы исемен бирделәр. Һәм аңа менә шушындый дәүләт бүләге медаль тапшырганнар. Без чын күңелдән якташыбызны әлеге зур казанышы белән тәбрик итәбез. Һәм әлбәттә аның әлеге менә шушындый медальләре алдагы тормышында да бик күп булачак. Ни өчен шулай ышанып әйтә дисезме? Бик гади, хөрмәтле дуслар. Безнең студиябызда бар шундый компьютер, анда бар шундый программа, әлеге программа кешенең киләчәген әйтеп бирә ала. Әлеге программа Рояз Фасыйховның да киләчәген безгә әйтеп бирде, хөрмәтле дуслар. Карыйбыз. Менә дуслар, 1нче урынга да килеп җиттек. Иң эшкерсез, һәр вакыт сине җавапсыз калдырмый торган тавыш операторы кемдә дип уйлыйсыз? Әлбәттә, Вадим Захаровта. Һәм Вадим Захаровның дусты, коллегасы Рөстәм Насибуллин менә моны дәлилләп, әлеге видеоны урнаштырган. Карыйбыз. Егет, музыканы аш, микрофонны бас. Яран. Менә шундый Илгиз ул, дуслар. Күз алдына китерегез. Әгәр дә Илгиз рус эстрадасында әйтик Алла Пугачевның тавыш операторы булып эшләсә, нәрсә булыр иде? Илгиз, музыку прибавь, а микрофон убавь. Ярар. Шуның белән шул, дустым. Әгәр дә синең дә безнең тапшыруның геройы буласың килә икән, үзеңнең кызыклы фотографияларны я видеоларны Зур Баян хэштеги белән социаль челтәрләрдә урнаштыр. Һәм без аның иң кызыгын сайлап алырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау бул. Микрофонны яп.
Yarar. Orange